Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Kişi şu dünyaya kelgen birinci gününden bilgenibizçe dünyanı yaratıp seyip yaşay başladı. Dünyanı yaratığımız, dünyanı seyibimiz o anlaşıla çünkü biz şu dünya bilen beyli. Dünyada yer yüzünde üsken rizikni aşıybız biz. Şuşu hayvanların kullanabız, havaсын sulaybız. Күзебізләре biz bilen dünyanın matурluğunu qarab huzurlanabız. Şolay da Allahu Teala bizge bu dünyaga bik beylenirge koşmadı. Kullanıgız, rahatını alıgız di, lezzetlenigiz di, lakin unutmagız, en hayırlı, en yaxşı orun ahirette ikenin di. Менә şuşu adam balasının dünyanı yaratığı, ahiretini unutuğı, onun günah kılığına kitire. Çünkü günahның negizinde нәрсә ятасың дисәләр, ята менә шушы рәхәтлеккә омтылу. Çünkü günahның рәхәтлеге, ләззәте булмаса, аны кылуның мәгънәсе булмас иде. Мәсәлән, кеше хәрәм ризык ашый. Çünkü ул арзан һәм тәмле. Кеше мәсәлән зина кыла. Çünkü cavaplılık yok, ilenesi yok, мәхер бирәсе yok, әтиянидән рөхсәт сорыйсы yok. Кеше кешене үтерә, çünkü аны үтереп үзенең күп проблемаларын хәл итә, тегенең малын үзенеке итә. Санап китергә була чиксез. Шул ук хәмердән соң кешегә ниндидер җиңеллек килә, кәеф килә. Әмма аңлаганыбызча һәм белүебезчә, һәр бер гынахтан соң да ята хәсрәт. Гынахны бүген кылганда рәхәт. Әмма иртәгә гынах кылганнан соң аның өчен җавап биргәндә, монда инде аның ачы нәтиҗәсе бар. Bir галимебез әйтә, гынах кылу җиңел ди, әмма нәтиҗәсе бик аяныч ди. Изгелек кылу авыр ди, әмма нәтиҗәсе бик рәхәт ди. Чөнки әгәр дә син бүген бакчага чыгып, шушы бакчаны казысаң, нәрсәдер утыртсаң, билгеле бер вакыттан соң күрәсең яшелләнеп үсеп чыккан үсентеләрне. Аннан соң шушы үсентеләрдән аласың тәмле-тәмле җимешләрне. Менә хезмәтнең нәтиҗәсе. Әгәр дә инде син шушы бакчаңа бер нәрсә эшләмәсәң, анда чүп-чар ташласаң шушы урынга, берникадәр вакыттан син аннан ниндидер уңыш көтсәң, бу ахмаклык булыр иде. Менә шушы гынах кылуда кеше үзенең тормышын чүплеккә әйләндерү белән чагыштырырга мөмкин. Һәм әгәр дә игътибар итсәң кешенең тормышын, кеше тормышының күпчелек өлешен гынах кылып үткәрә. Калган өлешен шушы гынахны төзәтергә тырыша. Хаталарны төзәтергә тырыша. Яшәргә аның вакыты да калмый. Үтеп тә китә шулай гомере. Димәк, әгәр дә тормыш әйбәт, рәхәт булсын дисәң, бу гынахны кылмау җитә икән. Бер нәрсә төзәтәсе юк, яшисең үзеңнең рәхәтеңгә, яшисең шушы тормышыңның тәмен, ямен табып, һәм шулай ук ахиретең дә синең бозылмыйча кала. Менә динебез кеше гынах кылмауга юнәлтелгән. Чөнки бит һәр бер гынах та ул кешене җимерә торган, кешене боза торган, юкка чыгара торган әйбер. Гайбәттән алып, кеше үтерүгә кадәр алар барбер синең үзеңгә әйләнеп кайтачак. Гали радиллаһу анһу әйтә, мин бу тормышта bir günah da kılmadım kişiге карата ди. Һәм bir изгелек тә кылмадым кешегә карата ди. Бу шаккатып сорау бирәләр, нишләп алайсың диләр. Чөнки ди кылган һәр бер гынахым ди, аның зыяны үземә ди. Кылган һәр бер изгелекнең дә аның яхшылыгы, нәтиҗәсе үземә ди. Димәк, гынах кыласың икән, син уйла беренче чиратта үзең турында. Һәм шуңа күрә гынах кылган кешене Аллаһы Тәгалә әйтә, үзләренә зыян китерүчеләр ди. Гынах кылган кешене әйтә. Ул башка кешегә түгел, үзенә зыян китергән кеше ди. Димәк, әгәр дә гынах кылынган икән, инде безгә нишләргә соң? Монда Аллаһы Тәгалә бу очракта да рәхмәте белән чыгу юлын күрсәтә. Ул тәүбә итү. Нәрсә соң ул тәүбә? Тәүбә ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, ан-надаму вал-истигфар ди. Үкенү һәм гафу сорау ди. Кай вакытта кеше тәүбәне аңламый. Ул гафу сорый, әмма үкенүе юк аның күңелендә. Кай вакытта кешенең күңелендә үкенүе бар, әмма тәкәбберлеге кыматчаулый гафу сорарга.
Димәк, бу тәүбә булмый. Тәүбә була шушы күңелеңдә үкенеп, кылган гамәлләреңнән җирәнеп, шулай ук шушы кылган гамәлләреңне исеңә төшкән сайын күз яшьләре килеп, Аллаһы Тәгаләдән гафу сорасаң, һәм әгәр кешегә китергән зыян бар икән, ул кешеләрдән гафу сорасаң, менә шушы була икән ул тәүбә. Күргәнебезчә, бик күп кеше тәүбәнең нәрсә икәнен белмәскә дә мөмкин. Аның кылу турында инде әйткән дә юк. Ә кайберәүләр әле кылган гынаһлары белән горурланып та йөриләр, мактанып та йөриләр. Бу кешеләр инде иң начар кешеләрдән булып санала икән. Чөнки алар шушы кылган гынаһлары өчен әле тагын мактаналар да. Менә шулай миңа бер сорау бирделәр. Безнең менә Рамазан ае үтеп китте бит инде. Менә бар ди бер исерек ди. Безнең авылда дип сөйли инде бер кеше әйтте. Ел буе эчә көн сайын ди. Ләкин Рамазан ае килеп җитүгә эчүдән туктый ди. Ураза тотмый ул ди, әмма Рамазан ае беткәчтен яңадан эчә башлый. Бу кеше турында нәрсә әйтерсез ди? Мин әйтәм, бу исерек ел буе эчмичә йөргән кешегә караганда, Рамазан ае кергәннән соң да ураза тотмыйча, үзен гадәтенчә тоткан кешегә караганда, бу кеше әйбәтрәк мин әйтәм. Ничек инде әйбәт ди ул бит ел буе эчә ди. Әйтәм, ул ел буе эчсә дә, Рамазан кергәннән соң үзен җиңгеп Рамазан хөрмәтенә үзенең иң яраткан әйберен калдырып тора ала. Ә теге кеше ул булай да эчми, ул аңа авыр түгел эчмәү. Рамазан ае кергәннән соң ул истәмә тагын бер нәрсә дә эшләми. Ягъни аның Рамазан аена карата хөрмәте юк, мин әйтәм. Менә монда да шулай гынаһына тәүбә итмәгән, гынаһын үзенең танымаган һәм үкенмәгән кеше, аның күңелендә бер нәрсә дә селкенмәгән кеше, үз чиратында Аллаһ Тәгалә каршында ул тәкәббер була. Һәм әлбәттә, Аллаһ Тәгалә каршында ул иң гынаһлы кешеләрдән, иң начар кешеләрдән булып санала икән. Әлбәттә, тәүбә итү ул, мөхтәрәм кардәшләр, шушы үкенү белән килә дидек. Ләкин үкенү бит ул үзеннән үзе һавадан төшә торган хис түгел ул. Үкенер өчен аңа билгеле бер йөрәк халәте кирәк. Тормышны үзгәртү, начарлыкны калдырып, изгелекне ярату халәте кирәк. Бу бер көндә генә эшләнә торган әйбер түгел. Ә кай вакытта чыннан да ул бер көндә килеп төшә күңелгә. Әмма Аллаһы Тәгаләнең шундый сүзе дә бар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иннама тәүбәту алаллаһи лилләзина яъмалуна су'a биҗаһалатин. Тәүбәне Аллаһы Тәгалә шул кешеләрдән кабул итә ди, кемнәр гынаһны белмичә кылсалар ди. Менә монда инде бигрәк зур проблема туа. Гынаһны белеп кылсаң, тәүбә кабул булмаска мөмкинме? Әйе, кабул булмаска мөмкин. Алай гына түгел, гынаһны белеп кылсаң, син ул тәүбәгә килеп җитмәскә дә мөмкинсең икән. Мәсәлән, безнең татар халкы. Алар бит нәрсә ди? Әйе, намаз укырга кирәк икәнен беләбез, намазны калдырган өчен гынаһ икәнен беләбез, әмма пенсияга чыккач без аны үтәрбез диләр. Ягъни алар гынаһны белеп кылалар. Белеп эчәләр, белеп дуңгыз итен ашыйлар. Белеп зина кылалар. Алар әйтә, без ди тәүбә итәчәкбез ди киләчәктә ди. Менә мондый кешеләр өчен тәүбә килеп җитмәскә мөмкин. Чөнки алар бу эшне белеп кылдылар, яратып кылдылар. Һәм тәүбә вакыты килгәчтен дә, картайгачтын да шуңа күрә күпчелеге аларның 99% мондый кешеләрнең намазга да басмый, гынаһларына да үкенми. Шуның өчен дә гынаһны белеп кылудан сакланырга кирәк бик тә. Әгәр дә гынаһ икәнен аңлагансың икән, бүген үк шушы гынаһыңнан кайтып, аны кылудан туктарга кирәк. Шулай иткәндә генә син тормышыңны саклап калырга, җаныңны коткарырга мөмкинчелек туа. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.